Алдагы сәламебезне без яңа Кулатка авылына юллыйбыз. Бүген үзләренең 5 еллык матур агач туйларын Джабиевлар гаиләсе Камран һәм Эльнара каршылыйлар. Әлеге матур гомер тантаналары белән аларны шын күңелдән әбиләре Тәскирә Юсуповна, әтиләре Равил Бариевич, әниләре Миннигөл Сибгатовна һәм Лилия Рәисовна, балалары Медина һәм Алим, туганнары Эльвира, Гөлнара, Шәфик гаиләләре белән котлыйлар. Бу дөньяда һәрбер нәрсә, һәрбер җан иясе парлы итеп яратылган. Ике ялгызның бер-берсен табуы олы мугҗизага тиң. Менә сезнең дә кавышу мизгелләре безгә искиткеч матур, серле, мугҗизалы тоелды. Ике авылны бер иткән мәхәббәттә гүзәл гаилә корылды. Сез бүген дә шундый матур, гүзәл, күз явын алырлык яшь пар әле. Шуңадырмы, теләкләрнең дә матурын, изгесен, шын күңелдән сезгә телисе килә. Кадерле балалар, гомерегез булсын бәхетле, бәхетегез булсын гомерле. Кеше күзе генә сезгә тия күрмәсен, кеше сүзе генә арагызга керә күрмәсен. 5 ел ул әле яңа гына хисләрнең чынлыкка сыналып, бер-береңә тулаем иләшеп җиткән мизгелләр генә. Шушы дәвердә 2 балагызны дөньяга китереп, әти һәм әни дә булып өлгердегез. Агач туйда әйтеп була үзегез тамырлар җибәреп, яшь бутаклар балаларыгыз шытыды дип. Киләчәктә дә язмыш сезнең тез астына китереп сукса, егылмас өчен якасына ябышыгыз. Утларга салса, үзегез аннан да көчлерәк яныгыз. Шул вакыт кызуын сизмәссез. Суларга ташласа, күбек булып өскә күтәрелмәгез. Асыл таш булып төпкә батыгыз. Ялтыравыгызны күреп шумып алырлар. Тузан итеп һавага күтәрсә, яңгыр тамчыларына кушылып җиргә төшегез. Карурманнарда адаштырса, кояшка карап юл сайлагыз. Ташлар белән бастырса, шишмәгә бирелеп иреккә ургыгыз. Җиргә күмсә, орык шикелле тишеп чыгыгыз. Җилкәннәрегезне җилләр йыкса, сөюегезне җилкән итеп күтәрегез. Нинди генә очракта да җиңәргә өйрәнегез. Көчле рухлылар гына максатка ирешә ала. Түземлеләр генә бәхеткә лаек. Бәхетле булыгыз һәм онытмагыз. Авыр чакта таянырлык янәшәгездә без бар. Без сезне нык яратабыз, балакайларыбыз. Йөзләрегез бүген көләч сезнең. Алдыгызда тормыш диңгезе. Шын күңелдән котлыйбыз без сезне. Бер-берегезне ныклы яратыгыз. Кабул булсын изге теләкләр. Тормыш сукмагында юлдаш булсын, типсен бергә сезнең йөрәкләр. Котлы булсын яшьлек тантанасы. Котлы булсын сөю хисләре. Зур уңышлар белән алга илтсен сез барачак гомер юллары. Тулып торсын бәхет чишмәсе, ташып торсын бәхет шиләге. Озын гомер, саф мәхәббәт барыбызның сезгә теләге. Кадерле Камран һәм Эльнара, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылабыз һәм Алмаз, Айдар Юнусовлар башкаруындагы җырны бүләк итеп сезгә тапшырабыз. Бәхетле булыгыз, алтын туйыгызга да мәхәббәттә җитегез. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Ел артыннан еллар үтсә дә, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңелегез калсын яшьлектә, гомер урталары җитсә дә, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле.
Дусларыгыз, якыннарыгыз Сезне һәр чак хөрмәт итсеннәр. Туар таңнарыгыз үткәннән бәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын. Гомерле Багышлана бүген тик сезгә ихлас сүзләр, матур бүләкләр. Киләчәктә тормыш юлында көчләр бирсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын. Бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын. Гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын.